Республика шул исәптән безнең районда да грипп, ОРВИ, коронавирус белән авыру очраклары теркәлеп тора. Соңгы вакытта тышкан бизгәге диагнозы куелган пациентлар саны да шактый. Буларның барысы хакында да без табиб-эпидемиологлар белән сөйләштек. Чираттагы сюжет район үзәк хастаханәсеннән әзерләнде. Хастаханәнең йогышлы авырулар бүлмәсендә барлыкка килгән чират авыручыларның күплеген исбат итүче бер күренеш. Бу кешеләр чир билгеләре башлану белән кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәклеген яхшы белә. Рөстәм Харисов та өйдә үз белдеге белән дәваланучылар сафыннан түгел. Үз сәламәтлеген ул табибларга ышанып тапшыра. Беренче симптомнары 3нче көн башланды. Кичә өйдә инде дарулар ичеп билгеләр тордым. Бүген менә иртә баштан мендем фильтрга. Хәзер экспресс-анализ алдылар, врачлар карыйлар. Авыручылар саны арту сәбәпле табиблар көчәйтелгән режимда эшли. Стационарда 4 кеше грипп, 3 кеше ОРВИ, 6 кеше пневмониядан дәвалана. Авыручылар саны күбәйде безнең ОРВИ белән. Һәм грипп, ковид белән авыручылар дагын булды. И хәзер соңгы атнада менә яңа ел алдыннан 189 чирак теркәлгән иде. Шушы острый респираторный вирусный инфекциялар һәм шуның арасында грипп тагын бар. 84 случай грипп А булды, 8 грипп А, Б һәм 9 ковид чирагы дагын булды. Шушы бу бер атнада. Соңгы 20-нче елның соңгы атнасында. Андан соң инде яңа ел бәйрәмнәрендә әзрәк кимеп торды. Инде бу авыртучылар саны алар обращаться да итмәгәндер. Андан соң теге кеше бик аралашмаганда, кеше күбрәк өйдә булганда инде ягу чираклары да кими. Ә уже быелга күчкәч тагын артып китте. Ну, теге ел белән чагыштырганда әле соңгы атналар белән чагыштырганда кимрәк. Грипп саны, но острый респираторный вирусный инфекциялар саны артты. И менә быелга чыккач ушы менә кичәнге көнгә 433 очрак ОРВИ һәм грипп. Гриппның А күбрәк, грипп А пока теркәлә. И быелга чыккач уже 84 случай булды. Һәм 3 случай, 9 случай грипп Б и 8 случай ковид булды. Һәр инфекция, вирус куркыныч, чөнки аның соңында көчле өзлегүләр булырга, өстәвенә кеше берсеннән дәваланып бетүгә икенчесен юктырырга мөмкин. Менә грипп Ага килгәндә инде грипп А безнең H1N1 дигәне бар. Бу 2009 елда чыккан, халык телендә дуңгыз гриппы дип йөртелде инде. И андан соң H3N2 дигәне күбрәк теркәлә быел инде. Һәм грипп Б-дагын. Ну, грипп Б-ны әле көтелә, ансыз соңрак тагын күбәеп китәр дип инде. Әле хәзерге вакытта ул әзрәк теркәлә. Коронавируста ерак китмәде. Быел аны җиңелрәк кичерсәләр дә, зарарлану куркынышы югары. Грипп, ОРВИ һәм коронавирусның югы юллары охшаш. Аннан саклану өчен иң яхшы чара вакцинация. 2023 елда гриппка каршы 14770, ковидка каршы 385 кеше ревакцинация ясаткан. Профилактика чараларына килгәндә инде иң беренче безнең гриппка каршы бар бит инде прививкалар, вакцинация. Аны инде без башлыйбыз көздән. Хәзер уже ясалмый инде, төрле вакциналар кулланыла. Аның эффективности бик күп. И без тырышабыз инде 60% населениене охватить итәргә. Шу прививкалар белән шулай тиештә инде ул. И ул кешеләр, прививка алган кешеләр теге бөтенләй авыртмаучылар да күп. Авырткан булса да аларда менә алар җиңелчәрәк кичерә инде һәм үзүләре булмый инде. Хәзерге вакытта уже әйтеп киткәнчә уже соң январьга чыккач инде прививка ясарга. Шуңа күрә теге неспецифический профилактика дип әйтәбез инде шул ук ковидның профилактикасы чаралары ук кеше күп булган җирләрдә инде андай мероприятиялар әгәр инде лучше үткәрмичә торырга сезон вакытында бу ОРВИлар сезон вакытында әгәр инде үткәрергә икән, то маскалар кияргә тәкъдим итәм инде. Масканы беренчедән дөрес итеп кияргә кирәк. Борынны да, авызны да каплап. Икенчедән ул 2 зак киерсә 2 сәгать сайын алышынырга тиеш. Андан соң менә бүлмәләрне ешрак юып җилләтергә кирәк. Андан инде куллар жуу кагыйдәсен тоже сакларга кирәк. Чөнки әйтеп киткәнемчә, кул белән дә юктырырга була мөмкин.
Соңғы вакытта республикада көр, ягъни кызамык очраклары да теркәлде. Ул инфекциялы вируслы авыру. Кызамык балалар шире саналса да, аның белән олылар да авырый. Барлыкка килгән иммунитет иң тотруклысы санала. Ә прививканың тәэсире күп очракта 25 елга гына җитә. Безнең районда әле андый очраклар булмады. Тегеуне быелны соңгы елларда инде көр белән авыртучылар саны юк. Но бу инфекция, әгәрдә ул крейкен, тоже вирусная инфекция, ул бик йогышлы авыру. Әгәрдә инде менә әйтеп китсәк, беренче этажда бар икән андый больной, ул уже бик тиз вирусның летучесть дип әйтик инде име. Һәм ул уже икенче этаждагы, өченче этаждагы кешегә дигән, әгәрдә ул кешенең иммунитеты юк икән, ул авыртмаган, прививка алмаган икән, ул кешегә дә йогырга мөмкин. 99-100%. Аның контагиозность, то есть үзе вирус шундый контагиозный һәм летучий. Вирустан саклану чарасы только вакцинация. И шуңа күрә хәзер безнең инде ул календарь прививкка кергән вакцинация корга каршы. Ясала 1 яшьтә һәм 6 яшьтә ревакцинация ясала. Әгәр дә инде ул вакытта ясалмыйча калган икән, олы кешеләргә тоже ясыйбыз. Һәм беренче чиракта группа риска, кем население белән күбрәк эшли, медработниклар, мәктәптә, садикта эшләүчеләр, кибеттә сатучылар, транспорт йөртүчеләр, социальный работниклар. Менә шуларга беренче чиракта ясала инде. Һәм аларның 2 прививкасы булырга тиеш уже любой возрастта. Бүтән кешеләрнең 35 яшькә тикле 2 прививкасы булырга тиеш, әгәр дә группа риска кермәсә инде эш урыны буенча. И калган населениенең тоже тәкъдим ителә инде менә мондый ситуациядә тоже прививка алырга. Менә кайбер кеше белмәскә мөмкин, аңа ясалганмы юкмы прививка булачак та ясала бит инде. Менә ничек белергә була? Ну, карталарында электен калган карта профпрививок бар. Хәзер бит инде сертификатка язабыз, име сертификат профпрививок шунда языла. Әгәр дә инде бер җирдә дә данныйлары юк икән, ул чиракта инде алар бирә алалар, канны биреп, аларның иммунитетлары бармы, антителалары бармы, шулай итеп карап була. Безнең районда хәзер көн кадагындагы тема булып тышкан бизгәге санала. Узган ел аның белән 45 кеше чирләгән булса, яңа елдан 10 очрак ачыкланган. Рәсми рәвештә 1 үлем теркәлгән. ГЛПС дип әйтәбез инде, безнең медработниклар телендә геморрагическая лихорадка с почечным синдромом, халык телендә тышкан шире дип йөриләр бит инде. Менә безнең район ул электән күп очраклар теркәлә инде, республика белән чагыштырганда бездә күбрәк була теге природно-очаговый инфекция дип безнең районда бара ул күбрәк. Но менә теге елны и быелга чыккач күбәеп китте инде бу очраклар. Һәм балаларда теркәлде шушы авырулар арасында инде. Әгәр бу ширгә каршы әле прививкалар юк, вакцинация ясап булмый, но шул неспецифическая профилактика. Ул инде әйткәнемчә уже тышкан авыру дип әйтеп киттем, аның основной источнигы тышканнар, шушы грызуннар инде, кыр тышканнары, күстәрдә булырга мөмкин. Аларның выделениялары белән сидикләр сидеге белән чыга һәм ул тышкан йөргән җирдә инде ризыкларны дагын пешерә мөмкин. Шул ук кырда булганда салам, җиләкләр җыябыз бит инде җәйкенә, аларны менә җумыйча ашасаң, шуларга шушы вирус юккан булып, шуның аша йогырга мөмкин. Менә печән салам дибез бит инде, ул аның тузаны белән дә керергә мөмкин инде. Бу кешегә елга шул ук менә тышканнарны кулга кимичә тоталар икән инде, или аларның выделениялары белән контактировать итә икән, куллары белән кулга перчаткалар кимичә. Шул әгәр дә тышкан йөргән җирне җыештыра икән, андагы тузаны белән язга чыккач бит инде күбрәк җыештыра башлыйсың, андый җирләрне теге көз көне, кыш буе абзардагы неләрен җыештырсаң, аның тузаны белән йыгырга мөмкин.
Шулук маллар караганда, шулук салам, пишен тузаны белән дә кирергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйтеп киткәнчә инде тузан аша, ризыклар аша, әгәр дә ул тышканнар пешераткан икән шулук, андан соң кул белән тотсаң, менә кожа аша, поврежденная кожа аша егырга мөмкин. Ауруның төп билгеләре югары температура, бизгәк тоту, баш авырту, буыннар һәм мускуллар сызлау, күз алды томалану, яктылыкка карый алмау, тәнгә кызгыл таплар чыгу, бит һәм муен тирәсенең шешенкелеге, бил авырту, бәүел бүленеп чыгу кимү. Ләкин бу очракларның барсы да күзәтелмәскә дә мөмкин. Байлар сабасыннан Илназ Халилов тышкан бизгәге белән узган җәйдә авырып терелә. Иң элек үзендә температура, бил авырту һәм хәлсезлек тойган. Мен башта температура белән авырттым братна. Башта больницага төшмичә жара понижающий таблеткалар ашып, өйдә сакланган идем. Ләкин ул дөрес түгел дигән фикергә килеп, больницага төштем. Шуннан соң тышкан чире икәнен выявили да. Миңа Аллаһка шөкер Илшат Галимҗанович врач эләкте инде. Ул алдан белеп, приугадать итеп, мине лечить башлады. Мин Аллаһка шөкер бик җиңел котылдым бу чирдән. Мен киңәш итәр идем үзегезне сакларга. Кулны жуммыйча, нетмичә, бөтен җирдә элек коронавирустан ничек сакланай, хәзер дә шулай барыбер сакланып дәвам итәргә. Югу юллары күп төрле. Мәсәлән, һава аша, кимерүчеләрнең нәҗисләре булган тузанны сулаганда, чирне кузгатучы инфекция һава белән тын юлларына эләгә. Авыз куышлыгы аша, тышканнар кимергән яки өстеннән йөргән ризыкларны кулланганда, чирне кузгатучы вируслар организмга авыз куышлыгы аша үтеп керә. Контакт юлы белән, җәрәхәтле кул белән тышканнар пычраткан пишән салам яки чүпләрне тотканда да тышкан бизгәген йоктыру ихтимал. Кешедән кешегә бу чир күчмей. Иң яхшы профилактик чара кимерүчеләргә каршы көрәш алып бару. Бу эштә гигиена һәм эпидемиология үзәгедә актив эш алып бара. ГЛПСның табигый әшәкләре булып, катнаш һәм яфраклы урманнар санала. Табигатьтә ГЛПС вирусын таратучылар кимерүчеләр, ягъни кыр тышканнары, рыжая полевкалар. Татарстан Республикасы әлеге вирус таралу өчен табигый үрчү регионы булып санала. Ягъни безнең якларда бу вирус таралу һәм үрчү өчен барлык шартлар да бар. Шул максаттан безнең оешма тарафыннан ел сайын профилактик дератизация чаралары үткәрелә. Хөкүмәт тарафыннан бүлеп бирелгән субвенция акчасына яз-көз айларында урманга якын булган авыл җирлекләрендә, булар Шәмәрдән, Саба, Лесхоз, Арташ авылларында барлыгы 98 гектарда дератизация чаралары үткәрәбез. Агулар куябыз. 4-5 төрле препарат белән эшлибез. Хәзерге көндә кимерүчеләрнең препаратларга ияләнү булмасын өчен ел сайын аларны алыштырып торабыз. Шулай ук ел дәвамында договор нигезендә оешма предприятиеләрдә дератизация үткәрәбез. Кабатлап әйтәбез, үзегездә авыру билгеләре сизгән очракта медицина ярдәменә мөрәҗәгать итү мөһим. Чөнки вакытында дәвалау башланган очракта гына чир җиңелрәк үтә. Өйдә дәвалану үкенечле тәмамланырга мөмкин.